Яңа елда жанны баклык биси, ак карлардан күзләре чагыла. Көтелмәгән ак бәхетләр килеп, тартып алыр кебек янына. Йолдызлардан инде нур коелып, ак чәчәкләр иңгә кагыла. Яңа елда татлы хис уянып, күңелләргә назлар агыла. Бәйрәм мәшәкате белән йөрибез. Бер атнада бер айлыгы гаилә бюджетын йота торган озын каникуллы, озак яллы яңа ел безнең илдә корсак бәйрәме шул. Кайда ни күрәсең, барысын рәттән җыясың. Кирәкме, юкмы? Кеше ала дип, салатларга кирәге чыгар дип, бәйрәм өстәле башкаларныкыннан ким булмасын дип, шәһәрдәге бүтән кибетләргә выручка ясап чабасың. Ә базарга чыксаң, танышлар очрамый калмый, сөйләшә, котлаша, көлешә, ярты көнең үтеп китә. Ишеп яуган кар көртләп куйган сукмакны тун итәге белән себереп, авыр атлап баручыны Фәүзиягә ошаттым. Тик гәүдәсе калынрак кебек. Тазарып киткәндер, күптән күргән юк бит. 1-2 ел элек дәваханәдә танышкан идек. Бик ачык күңелле. Сүзчән Фәүзия белән стационарда озак көннәрне сөйләшеп кыскарта идек. Ирем белән соңарып кына әйләнештек дип сөйләде ул. Безнең кебекләрне элек сазаган дигәннәр. 9 ел яшибез инде бергә. Тормышыбыз көйле анысы. Тик бала көтеп гаҗиз булдык инде. Йөрмәгән җир, түләмәгән акча калмады. Гел көтеп яшәп, ай саен өметең тагын акланмаганын аңлап, елый картая башладым. Ирем баштарак бик кайгырды, боекты, тик миңа рәнҗү сүзләре әйтмәде. Ярый, миңа Ходай яхшы пар биргән. Кит дип тә карадым, башкага өйлән, кысыр хатын белән гомереңне әрәм итмә дидем. Китмәде. Элегрәк мин тәкъдим иткәндә риза түгел иде, соңрак күнде. Менә быел балалар йортыннан яшь бала алдык. Отказник, туу белән анасы ваз кичкән баласыннан. Кемдер күрәсең менә бездәй еллар буе көтеп ала алмый, ә кемдер туу белән ташлый, газиз баласын чүпкәдә күрми. Аны ничек яратканны белсәң, үзем дә, ирем дә мөкиббән. Ирем бигрәк куанды, төнлә дә, көндез дә кулыннан төшерми. Татарча матур итеп Мәликә дип исем куштык. Ул баланы алыр өчен күпме кәгазь җыеп, күпме нервы бетергәнне әйтеп тә тормыйм. Нәтиҗәсе кадерле. Балалы булдык бит, туган, дип сөйләгән иде Фәүзия. Аның ис киткеч батырлыгына, шит бала алып үстерергә җөрьәт иткәне өчен соклану кичергән идем. Ана булу бәхетен татыр өчен ниләргә генә бармый хатын-кыз. Инде исән мин үстереп кеше итәргә язсын кызкайларын. Яше дә 40-ны узган бит Фәүзиянең. Артыгын кайгыртып, кирәгеннән артык каударланып, үзлүккәндә әле үзе менә җитмәсә. Ярый, ире төпле кеше туры килгән, баланы үзе карый икән, дип уйладым. Фәүзия процедураларны өй белән 2 арада йөреп үткәрде дә, чыгып та китте. Мәликәмнең әтисе алтын булса да, әнинегрәк кирәк бит, чыгам инде. Ширем бетте кебек, баламны бер генә минутка да үземнән калдырасым килми. Белсәң шатлыгымны. Тик торганда да Мона Лиза кебек йөземнән елмаю китмәй. Урамда очраган кешеләр юләрдер бу диләрдер, дип куанышы белән бүлешкән иде ул саубуллашканда. Биләүсәдә ята сабый балам, улларына аны мин алам. Күз тидермә, я Рабби бер Аллам, тауфиклы булып үсин балам. Ак дөньяны сиңа бүләк иттем,
Шул чакны искә төшереп, алдымдан баручы ханымга эндәштем. Фәүзия, синмисең бу? Кар кызы булгансың бит, танып булмый сине. Карга баткан йон башлык астыннан караган элеккечә елмаюлы күзләр танышымныкы иде. Без көлешеп исәнләштек. Бер-беребезне киләсе бәйрәм белән кутладык. Шул чак мин эш турысында аның туны шактый кабарып торуга игътибар иттем. Сорарга кыймадым, Фәүзия ачыклык кертте. Син ышанмассың, якташ. Беркемдә ышана алмый моңа. Туганнар да, дуслар да шакката. Без бит бала көтәбез. Менә озакламый табар вакытым җитә инде, дип эшен сыпырып куйды. Мәликәгә 2 яшь тулды. Айырмачык татарча сөйләшә. Бик зиһенле бала булды. Теле буталмасын, чиста ачылсын дип, атасы белән үзарада рус сүзләрен кыстырмыйча аралаша башладык хәзер, дип елмайды Фәүзия. Кызчыгыбызны асрамага алганга Ходай безгә ничә ел сорап ала алмаган баланы биргәндер. Мәликә Алиһә хәзер безнең өчен. Аны алганнан бирле бәхетле очраклар күбәйде әле бездә. Әтиебезне эш урынында җитәкче итеп күтәрделәр. Яңа фатирга күчтек. Инде күз генә тимәсен. Бу бала тормышыбызга җан үрде бит. Менә яңа елга тәм-тем алырга чыктым. Үземдә бала белән бер хәзер әллә ниләр ашыйсым килеп талымлыйм. Нинди искитмәле хәл, дип уйладым мин. Ничек мондай хәлдән соң бөек көчләргә Аллаһыга ышанмыйсың инде. 9 ел бала таба алмаган хатын ятимәне асрамага алгач, тиз арада авырга узган. Әкият диярсең, сораганга бирермен дигән, ишетми калмый ул, дия иде әби. Сорыйм, бирми, дип аны котырта идем. Ышанмый идем. Бәлки, Ходайдан нидер сорар өчен без башта ниндидер яхшы гамәл кылырга тиешбездер. Шул очракта гына изге гамәл кылучыларга үз теләкләре бүләк булып кайта торгандыр. Хикмәти Хода, дип фәлсәфи уйларга бирелдем. Тик бәйрәм алды кичендә уйланып торырга артык вакытым юк иде. Фәүзиягә яңа елда аваз соласы баласын исән сау табуын, гаиләсенә иминлек, елларга тынычлык теләп, мин дә чираттагы тәгамнәремне хәстәрләргә дип өемә чаптым. Җем килеп, ява панкарлар, ак тылсымга дөнья күмелә. Аяк баскан чакта ак теләкләр тула күңелгә. Ак юлларга чыгыйк дуслар бергә, яңа елны каршы алырга. Тормыш күген якты нурга күмеп, бу елда да ясын янарга. Шатлыклар, телимсезгә дуслар, мең кабат. Өй түрендә гөлләр чәчәк атсын, әтияне булсын аркана. Дуслар, сезнең алсу йөзегездә яңа елда булсын елмаю. Көчле булыйк, һәм исән булыйк, читтә йөрсен бездән моңаю. Ак бәхетләр, ак шатлыклар, телемсезгә дуслар, мең кабат. Өй түрендә гөлләр чәчәк атсын, әти